Быйыл Зәйдә 45 ишегалды тамырдан үзгәрде. Аларда безнең ишегалды президент программасы буенча эш алып барыла. Узган шимбәдә район башлыгы Разиф Кәримов, башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов һәм белгечләр белән берлектә программа буенча эш барган ишегалларын карады. Чарада подрядчы оешма һәм җаваплы хезмәт вәкилләре дә катнашты. Надо работать жильцами по части дальнейшего Благоустройство. благоустройства. Да. Да, совершенно верно. Если бы мы еще вот дополним озеленением, цветами, значит, деревьями, кустами, совсем другой территории будет. Это как обновленный, как совсем другой вид появился. Рейд программасына 13 Ленин, Комсомол, Октябрь, Төзүчеләр, Ялчыгыл, Тавлин, Жуков урамнары, Җиңү проспекты кирип, аларда эшләрнең барышы һәм сыйфаты бәяләнде. Җаваплы кешеләргә тиешле йөкләмәләр бирелде. Бүген аларда эш тәмамлану алдында тора. Разиф Кәримов әлеге ишегалларына караган йортларда яшәүчеләр белән дә аралашты. Рейд барышында яшәүчеләр комиссия вәкилләренә әлеге уңайдан үзләрен борчыган сорауларын җиткерде. Безнең 45 дуварга почти 100 миллионга якын акча каралган иде. Асфальт эшләрен бөтенсендә Шаллы компаниясе автострой эшләде. Шуңа күрә без аларга бик зур рәхмәтле. Аларның инде специалистлары, технологлары, ПТОлары да бик көчле булып чыкты. Без алар белән соңгы 3-4 елда гына түгел, без алар белән 16 елдан бeri эшлибез. Алар инде безнең путепроводның өске асфальт өлешен шул вакытта эшләп үзләрен күрсәткәннәр иде дип әйтәсем килә. Шуңа күрә бик тәвәккәл эшлиләр. Һәр вакытта да инде без атна сайын шушындай безнең төзелеш участокларын, шул ук вакытта менә ишегалларында да төзелешләр барганда карап йөрү гадәтебез бар. Минме, исполком җитәкчесеме, шуңа күрә үзебезнең специалистлар белән чыгабыз. Бүген әйтергә кирәк, эшләр кимеп бара инде. Безнең инде 80% якын балалар мәйданчыклары, МАФа дибез инде, малая архитектурный форма, алар кайтты. Менә тагы дүшәмбе, сишәмбе көннәрендә генә соңгы поставкаларын көтәбез. Безнең инде бөтен җирдә дә планлаштырылган яктылык баганалары, лампочкалар куюлар бетте. Бу да инде үзе бер сөендергәч, менә әйтәм 2-3 көн эчендә 2-3 диварыбыз калды, ишегалдыбыз калды, аларны да тәмамлабыз. Кайбер яшәүчеләр программадан канәгать булуын белдерә, рәхмәт сүзләре җиткерә. Балалар мәйданчыкларда буш түгел. Кыюрак малайлар район башлыгы белән танышуга да җөрьәт итте. Быел безнең ишегалды программасына Албистәсе, Баграш, Бохарай авылларындагы күп фатирлы йорт ишегаллары да керде. Киләсе елга исә программага 35 ишегалды керәчәк. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.